Hayırlı günler, hayırlı kişiler. İcadi kanalıma hoş geldiniz. İstanbul Malayı dep atalgan повестімні okunu devam ettim. Asuman. Okutuşları яңа сыйныфка килүгә, уку елы башы бәйрәмен үткәрергә карар иткән. Әле сорап торган була. Әйтерсең, каршы килүче табылар. Ел башын котлап театр уйныйбызмы? Әйе, уйныйбыз. Кем катнашырга тели? Жавапка барысы бер юлы диярлек шатланып кул күтәрде. Мин телим, мин. Фирдәүс ханым гыйлем бирүгә караганда күбрәк бәйрәмнәр уздырырга хирыс шул. Сыйныфтан үзенә ошаган, үзенә кулайларны сайлап ала һәм шулар белән я театр, я концерт оештыра, калганнар гадәттә буларның әзерләнгәнен карап утыра. Мәхмәт теләк белдерергә атлыгып тормый, чөнки укытучы барыбер аны сайларга ашыкмас. Асуман кул күтәрде бит. Шул җитә калды Мәхмәткә. Укытучы күрми калмасын тагы, кулын ныграк сузды. Ләкин бу юлы да ул артистлыкка үтмәде. Асуман уйнаячагын белгәнгә күрә тиз генә бирешәсе килмәде. Ялынып, ялварып сорады, бик катнашасы килгәнен кат-кат әйтте. Ниһаять, укытучы апалары рөхсәт итте. Ярар, диде ул. Бу кадәр ялынган балага каршы килергә җөрьәт итмичә. Син пәрдә бауын тартып торырсың. Ничек, апа? Бауны кирәк вакытта тартасың, кирәк вакытта ышкындырасың. Шуңа карап пәрдә ачыла, ябыла. Кайда басып торамсың мин? Пәрдә артындамы? Сәхнә кырыенда. Мәхмәт ни дисәң дә Асуман янында булачак, аның уйнаганын күрер. Пәрдә артында торса ни, кырыйда торса ни, аерма юк. Бергә әзерләнерләр. Шулай уйлап ризалашты. Тик репетициялар вакытында пәрдә юклыгын башына да китереп карамады. Шуннан зарыгып театр куясы көнне көтәсе калды. Көтеп алган көн ялындырып кына килеп җитте. Балалар сәхнәгә чыгып рольләрен уйный башлады. Ак йөзле Арнаут кызы Асуман алар арасында кояш кебек балкыды. Мәхмәт исә сәхнә читендә, пәрдә артында тамашачыларга күренми генә йотлыгып, кызының уйнаганын тамаша кылып торды. Менә беренче өлеш тәмамланды. Бүтәннәр сәхнә артына китте. Асуман исә Мәхмәткә таба атлады. Кара малай көтелмәгән бәхеткә шул кадәр куанды, урынында сикергәләп куюдан чак кына тыелып калды. Мин тәнәфестә синең янында торыйм, диде кызчык. Үзе кулын Мәхмәтнең җилкәсенә куйгандай итте. Мәхмәт үз вазифасын җиренә җиткереп башкарды. Пәрдәне төшерде. Икенче өлеш башланыр вакыт җиткәч, бауын тартып пәрдәне ачты. Кыз сәхнәдә сөйлисе сүзе беткәндә артка чыгып китмәде. Яңадан малай янына килеп басты. Чыгар вакытын шунда көтте. Малайның тамаша дәвамында пәрдәне саклап торуының кирәге шул кадәр генә. Бауын читтәге тимергә бәйләсә, эше бетә дә кебек. Ни үзенең китәсе, ни кызны яныннан җибәрәсе килмәде. Бауга чытырдап ябышты. Башкаларның уйнаганын яхшырак күрергә тырыштымы, әллә чыгасы вакытын уздырып җибәрүдән курыктымы? Кычык малайның аягына басардай булып торды. Мәхмәт аздан гына пәрдә бауын ычкындырып җибәрмәде. Җибәрсә, пәрдә вакытыннан алда ябылып, тамашачыларны да иптәшләрен дә тәмам аптырашта калдырыр иде. Уң тарафында күңеленә оя үргән кечкенә томшыклы учка алып, шул томшыгыннан ап-ак мамык канатларыннан иркәли исе генә килеп торган йомшак кыш баласын хәтерләткән Асуман тора. Тик кенә торса иде ул. Чирек-чирек итеп тавыш чыгаргалаган кызчык Мәхмәткә якыная. Малай читкә тайпыла алмый, чөнки икенче яктан чыгып кирип йөргән иптәшләренә юл бирергә кирәк. Ул диварга таба чигенде. Бау кыска, ерагайса ычкындырачак, пәрдә ябылачак. Башта бик сөенсә дә, аннары кычык шулай якын баскангамы, әллә ничек иптәшләр алдында кушады, кыенсынды хәтта. Тамам тирләп пеште. Бауны ташлап китә алмый лабаса.
Асылман Мәхмәтне нинди хәлгә төшергәнен сизмәде ахры. Тамаша тәмам беткәнче читкә китмәде. Кызчык шулай балаларча самими бер катылык белән сыйныфташлары читкә тибәрергә тырышкан малайга теләктәшлек белдерергә теләдеме үзенчә? Үзенең дә ялгыз түгеллеген күрсәтәсе килдеме? Бу вакытта кара малайның күңелендә исә малайларча горурлык күкрәк какты. Кара сыйныфтагы ап-ак йөзле Асылман аны аерылып тора дими, чит-ят күрми. Үзенә дус иш итә. Мәхмәт күңеленнән йөгереп узган шул татлы уйга бирелеп, кулын бушатты. Бау учыннан шуа башлады. Ярый әле ушына килеп өлгерде. Югыйсә пәрдәне вакытыннан алда төшереп, театрны тәмамлап куясы иде. Ни кызганыч, дуслыклары бик кыска гомерле булып чыкты. Арага башка малай керде. Асылманнарның өйе мәктәпкә ерак түгел иде. Көннәрдән бер көннән олырак сыйныфта укыган малай озата килә башлады. Берсендә Мәхмәт укытучы апа тактага нидер язганда, тәрәзәгә карап елмаеп утырган кызга сиздерми генә җилкәсе өстеннән үрелеп тышка карады. Анда теге малай бәхет кошы тоткандай көлә, Асылманга кул булгый, нидер аңлатырга тырыша. Мәхмәт бер аңа, бер кызга күз төшерде. Ак йөзле, курчак төсле Асылманның һич кимдә уе юк. Сыйныф тулы балалар арасында утырганын да оныткан кебек. Кара малай аның укытучы ападан качып кына тәрәзәгә карап алуын, караган саен тагын да яктырып, тагын да ныграк елмаеп утырганын читтән шыпырт кына күзәтте. Шул вакыт күңелегенә уялаган теге нәни йомшак кочак шыпырт кына Асылман карап утырган тәрәзәнең ачык калган җиреннән тышка чыгып очты кебек. Күпмедер вакыт бушап калган күңелен гап-гади үпкә хисе тырнап йөрүен, әмма һич кенә дә Асылманга яңа дус тапкан өчен ачуланырга, аңа авыр сүз әйтергә кыймады. Аннары артлы-артлы тезелгән башка балачак мавыгулары бөтереп алды. Шулай итеп, сыйныфларына килеп керүгә үзенә җәлеп иткән Албания кызы гадәти сыйныфташына әйләнде дә куйды. Әмма кара малай бер нәрсәгә карамастан, теге чирек-чирек итеп торган нәни кызчык күңеленә үргән ояны туздырмады.